Началось Великое посольство 9 марта из Москвы по землям северо-запада российского государства. Европаны кезген Азияга борышлы Qozan аша өткен Петр I узган юлларны бүген Башкала Кремлендәге күргәзмәдә күрергә була иде. 1697 елда әле яшь Петр дипломатлык миссиясе белән Европага юл тота. Эстония, Латвия, соңыннан Германиядә була. Әлеге җирлекләр алардагы яңалыклар белән таныша. Еще одна была задача. Ул корабларны төзү эшенә беренчеләрдән булып алына. Үзе дә кулына балта тотып эшли. Россиягә Европадан әлеге өлкәдә хезмәт куючы меңләгән белгечне алып килә. Петр I Австрия, Саксония, Голландия, Англия, Венеция һәм Италия буенча сәяхәт итә. Төп максаты Россиянең көчле диңгез флотын төзү була. Петр I ул бөек Россиянең патшасы, императоры, ул Казан губернасының үсешенә зур өлеш керткән шәхес, татар халык өчен, башка халыклар өчен Петр Iның роле искиткеч зур. Он стремился сделать. Ул Россияны иң зур державаларның берсе итәргә тырышкан. Моның өчен Балтыктагы диңгез флоты кирәк булады. Аннан башка Россия икенче төрле булыр иде. Россия флоты төзелешендә Казанның да өлеше бар. Нәкъ менә Петр I указы нигезендә башкаладагы адмираллыкка нигез салына. Казан губернасы ул чорда карап төзү өчен кирәк булган агач материалларны әзерләп җибәрүче үзәк саналган. Биш балта бистәсенә 1718 елда патша буйрыгы буенча балта осталары, такта яручылар китертелә. Главная наша задача Петр I һәм аның эшчәнлеге белән танышу тарихны аңларга ярдәм итә. Бу вакыйгалар хакында киләчәк буында белергә тиеш дип саныйм. Казанда Петр I 300 ел элек үзе дә булган, ул монда Персиягә барышлый. 1722 елда туктала, Болгардагы Ак манарага да күтәрелә. Быел патшаның тууына 350 ел. Шул уңайдан оештырылган конференцияләргә тарихчылар, музей белгечләре һәм галимнәр җыела. Императорга багышланган чаралар 23 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Инзилә Хөсәенова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.